Эфирда хабарлар программасы «Сенмсіз», студияда Адиля Бурханова. Машины новые, все машины на ходу, оборудование там шикарное. И здесь внутри все сделано хорошо. Зейнің ашығыш медицина ярдәме күрсәтү бүлеге файдалануга тапшырылды. Зей кырларында шикер шөгендере алу дәвам итә. Авыл җирлекләрендә социаль әһәмиятле биналар ачылды. Район сәламәтлек саклау учреждениеләрен капиталь төзекләндерү эшләре дәвам итә. Узган шимбәдә ашыгыш медицина ярдәме күрсәтү бүлеге бинасы файдалануга тапшырылды. Ачылыш чарасында район җитәкчелеге депутатлар катнашты. Тантаналы чарадан безнең репортаж. Район үзәк дәваханасының ашыгыш медицина ярдәме бүлеге ниһаять үз ишекләрен ачты. Ул Татнефть акционерлык җәмгыятенең гранты хисабына төзелде. Ковид нас научил уже относиться к своему здоровью чуть-чуть по-другому. Вот поэтому вы себя берегите, вы нам нужны. А так здание пусть прослужит долго, чтобы оно было удобно в обслуживании. Поздравляю с праздником! Ашыгыш медицина ярдәме хезмәткәрләрен район үзәк дәваханасы баш табибы Айдар Фатыйхов та тәбрикләде. Я знаю, что вчера уже практически переехали, а сегодня вас всех с новосельем, с уважением, здоровья, друзья, совместной работы долгой. И во благо здоровья наших заинцев, Заинского района, чтобы они всегда были довольны нашей работой. Спасибо вам. Ашыгыш ярдәм медицинада иң катлаулы хезмәтләрнең берсе узган елда Зей халкына 16 меңнән артык беренче медицина ярдәме күрсәтелгән. Коллективта барысы 49 кеше хезмәт куя. Моңа кадәр аларга административ корпуста эшләргә туры килде. Хәзер исә фельдшерлар барлык уңайлыклары булган бинага күчтеләр. Анда 4 ашыгыш ярдәм бригадасы урнашачак. Шунда ук диспетчерлык хезмәте, ашхана, ял һәм юыну бүлмәләре булдырылган. Тантаналы чарада рәхмәт сүзләре җиткерелде, төзүчеләр бүләкләнде. Ашыгыш медицина ярдәме күрсәтү бүлеге өлкән фельдшеры Зоя Борисовага, коллективка район башлыгы рәхмәт хатлары тапшырылды. Адиля Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре. Зей басу кырларында шикер шөгендере алу эше дәвам итә. Район буенча 8800 гектар мәйданда татлы тамыр үстерелгән. Бүгенге көндә шуның 811 гектары җыеп алынган. Шөгендер казуга барлык хуҗалыкларда да керештеләр. Зей агрофирмасында эш аеруча оешкан төстә бара. Отнага якын инде Зей кырларында шикер шөгендере алалар. Комбайнчылар һава торышының коры булуыннан файдаланып эшләп калырга тырыша. Зей агрофирмасы механизаторы Айдар Галимов зур тәҗрибәгә ия хезмәткәрләрнең берсе. Ул 15нче сезон шөгендере алуда катнаша. Яратып эшлим. Көтеп торабыз инде шушы көзге урожайны. Заправка буенча вакытында киләләр. Ул сервизінде вакытында килә ясап китәләр. Безгә тырышып эшләргә генә кала. Зей агрофирмасында татлы тамырны 3404 гектар мәйданда үстергәннәр. Май аенда булган салкыннарга явым-төшемсез җәйгә карамастан шикер шөгендере яхшы өлгергән. Югарылы авылы янындагы басуда уңыш гектарыннан 350 центнер тәшкил итә. Агрофирманың башка бүлекчәләрендә дә 300 центнердан ким чыкмас дип өметләнәләр. Җәй көнендә тырышып эшләдек, сүгүләннәргә каршы көрәш бөтенесе вакытында эшләнеп барды. Яфрактан тукландыру бөтенесе эшләнде. Урожай күренә, Аллага шөкер, 150 центнер мондай урожай быелгы өчен бик яхшы дип саныйм. Шөгендер алуда куәтле ропа комбайннары җәлеп ителгән. Алар көненә 15-20 гектар мәйданнан татлы тамыр ала. Казу белән бер рәттән шималны басулардан чыгару эше дә бара. Махсус техника шөгендер төяү белән мәшгуль. Төягеч КАМАЗ машиналары да бер артлы килә тора. Бүгенге көндә Зей шикәре заводы да тулы куәтенә эшли башлады. Адиля Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре. Республика һәм шәһәр көне алдыннан Зейнең Бөек Ватан сугышы ветераннары җиңүдәге зур өлешләре Татарстанны үстерүгә керткән нәтиҗәле хезмәтләре өчен ТССРның 100 еллык медале белән бүләкләнделәр. Медаль «100 лет образования Татарской автономной Советской Социалистической Республики» вручается Моисеевой Анне Ивановне. Район башлыгы Бөек Ватан сугышы ветераны Анна Моисеевага ТССР төзелүгә 100 ел медален тапшыра. Өлкәннәрне хәрби комиссар Айрат Аглимҗанов, ветераннар советы рәисе Алексей Алексеев та котлады.
медаль «100 лет образования Татарской автономной Советской Социалистической Республики» вручается Лыковой Валентине Лукьяновне. Ветеран Валентина Лыкова да Татар автономиялы Совет Социалистик Республикасы оешуга 100 ел медалі белән бүләкләнде. Алар икесе дә озын гомерле, парад формалары, төрле орден һәм медальләр белән тулган. Мөхтәрәм затларга изге теләкләр җиткерелеп, чәчәк бәйләмнәре тапшырылды. Күрсәтелгән хөрмәттән ветераннарның күңелләре булды. Яңа уку елы башланыр алдыннан махсус комиссия мәктәп автобусларының балаларны йөртүгә әзерлеген тикшерде. Тикшерү игътибар балалар операциясе буенча узды. Автобусларның төзеклегенә куркынычсызлык чараларының булу-булмауына игътибар ителә. Автобуслар паркыннан безнең репортаж. Ремни все установлены. Махсус комиссия мәктәп автобусларының әзерлеген тикшерә. Районда 21 автобус маршруты оештырылган. Алар кече авылларда яшәүче 500-гә якын укучы баланы якын тирәдәге мәктәпләргә йөртәләр. Мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сәфәргалиев һәркайсы янында туктап, мәктәп директорының хисабын тыңлый, автобус йөртүчеләр белән аралаша. Обслужит маршрут Иман-Любаш, Верхней Шипки, Аксарина, Мирной. Длина маршрута 52, место посадки место 22. 50 елга якын машина йөртү стажы булган Мәхсүм Шайдуллин эшенә бик җаваплы карый. Һәр бала аерым игътибар сорый ди. Маршрут Кармалкадан Пирсовка неге алып киләм инде. Возведенкага дан алып киләм 7-нче мәктәпкә инде. 2 кич белән итеп куябыз инде. Шундый маршрутлар. Балалар йөртәбез инде. Балалар йөртәбез. Шуңа күрә ответственность көчле инде. Автобуслар тәҗрибәле йөртүчеләр карамагында барсы да көйләнгән тәгәрмәчләре алыштырылган. Традиционно в конце августа в рамках операции «Внимание, дети», всероссийской операции, у нас проводится смотр школьных автобусов, то есть готовность, техническое состояние, значит, готовность водителей, профессиональных участников дорожного движения к учебному 23-24 учебному году. Тикшерү барышында җитди кимчелекләр табылмады. Мәктәп автобуслары яңа уку елында эшчәнлекләрен башларга әзер дип бәяләнде. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Зейдә республика һәм шәһәр көне 30 августта Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында уза. Бәйрәм кичке 17 сәгатьтә балалар һәм өлкәннәр өчен төрле бәйге уеннар, күргәзмә, мастер-класслар, концерт тамашалар белән башланып китә. Төп сәхнәдә театральләштерелгән күренешләр була. 18 сәгать 30 минутта тантаналы төстә шәһәр көне ачылышы. Аннары энергетик мәдәният сарае, район мәдәният йорты үзешчәннәре чыгыш ясаячак. Кичке сәгать 9 тулып киткәч, якташ җырчыларыбыз Марат Галимов белән Ясмин үзләренең матур җырларын бүләк итәчәк. Барчагызны да бәйрәм чарасына көтеп калабыз. Сишәмбе чыгарылышын шуның белән төгәллибез. Мин сезнең белән сау булышам, исән сау булыгыз.